Җәйге еллардан соң көч туплап, эшкә керешү, укучылар өчен яңа уку елы башлану, ә театрларда яңа сезон ачыла. Абдулла Кариев исемендәге яшь тамашачы театр өчен 34-нче яңа театраль сезон премьералар, кызыклы фестивальләр белән истәлекле булыр дип көтелә. Бүген студиябызда кунакта Кариев театры директоры Луиза Янсуар һәм театрның баш режиссеры Ринат Әюпов. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар? Хәерле көн. Бик шатмы сезне студиябызда күрергә. Һәм беренче сорау, без тамашачыларны кайсы көнгә кунакка көтеп каласыз? Biz тамашачыларны 28 сентябрьдә көтеп калабыз. Безнең ул көнне көндезге спектаклебез булачак. Екатерина Гроховская сәхнәгә куйган Бәхетле көнем дигән. Ул безнең спектакль, ул иң кечкенә тамашачылар өчен, безнең мәктәп яшенә кадәр булган тамашачылар өчен. Һәм нигездә бу спектакльгә әти-әниләр, әби-бабайлары белән килергә кулай күрәләр балалар. Без инде аның пресс-показын күрсәткән вакытта шундый үзебез өчен мониторинг ясап калган идек, һәм кичке якта менә Ринат Хасанович тарафыннан сәхнәгә куелган ак чәчәкләр премьерасы була. Шулай без 28 көнне тамашачыларны көтеп калабыз. Димәк, 28 сентябрь көнне Абдулла Кариев исемендәге яшь тамашачы театрының 34-нче театраль сезоны башланып китәчәк. Алла бирсә. Алла бирсә. Хәерле сәгатьтә дип әйтергә кирәк. Әлбәттә, хәзерге вакытта сезнең инде театрда кызу урак кысты дип әйтергә була. Яңа театраль сезонга әзерлек эше ул әлбәттә инде күп вакытны сарыф итә. Быел ниләр белән сөендергә уйлыйсыз тамашачыларны? Премьералар бик күп. Менә якындагы премьера 22 октябрьдә Гаяз Исхакыйның Сүннәтче бабай исемле менә хикәясенә нигезләнгән спектакль тәкъдим итәбез. Ул әсәрне инсценировкасына без яшьләрне чакырдык. Булат Минкин, яшь драматург, һәм Ландыш Әбударова бик кызыклы гына шундый инсценировкасы тәкъдим иттеләр. Гаяз Исхакыйны яшьләргә таныту, татар телен, безнең милләтебезнең киләчәген менә ничектер, ниндидер автор аркылы күрсәтү йөзеннән әлеге әсәр Единая Россия ширкәте финанслау гранты ярдәмендә әлеге спектакльнең премьерасы булачак. Бу спектакль бер генә театрның эше түгел, ике театрның да эше булачак. Чөнки әлеге спектакльгә төп геройга без Камал театрыннан Әзгәр Шакировны чакырдык. Ул менә инде Сүннәтче бабайның үзен уйнаячак. Һәм үзебезнең театрдан артист, Татарстан халык артисты Илфат Камалиев менә бер рольне алар икесе башкарачаклар. Менә шундый ике театрның да ничектер уртак җимеше буларак кызыклы премьера булачак, Алла бирсә. Шулай бу сезонда без татар әдәбиятына, татар әкиятләренә мөрәҗәгать иттек. Һәм Камыр Батыр исемле спектакльне тиздән тәкъдим итәчәкбез. Аны Марфа Горфиц режиссер булачак. Һәм тагын бер әкият Патша кызы һәм Алтын чәч дигән әкиятне үзебезнең Татарстан режиссеры Резидә Гарипова куячак. Менә бу премьералар. Шулай ук быел безнең труппада юбилейлар көтелә. Аның якындагысы ноябрь аенда Татарстанның атказанган артисткасы Рәмзия Закирҗанованың мәхшур юбилее. Аңа мотор спектакль куячакбыз. Шулай ук театрга нигез салучыларның берсе Нури Әхмәт Сафинның юбилеена да без бик классик бер спектакль премьера тәкъдим итәбез. Менә бу якындагы премьералар. Планнар зур икән. Һәм менә минем тагын шуны да өстәп әйтеп үтәсем килә. Менә Марфа Гордец куячак Камыр Батыр спектакленә безнең өлкән ниндидер драматургның әсәре генә нигез итеп алынмады. 25-30 август көннәрендә бездә бер төркем балалар җыелып, алар яшүсмер балалар нигездә 11-12 яшьтән алып, аннан өлкәнрәк, алар бөтенесе бергә утырып, Россия күләм танылган драматург Алексей Житковский белән иҗат иттеләр. Менә бу Камыр Батырның сюжеты буенча яңа әсәр, яңа пьеса дип әйтергә дә ярый. Һәм менә хәзерге вакытта Алексей Житковский инде балалар нигезләп иҗат иткән шушы әсәрне җиренә җиткереп, драматург буларак оештырып бетереп
әзерләп утыра хәзерге көндә театр өчен һәм нәрсәсе белән үзенчәлекле булды. Алексей килгән вакытта мин менә бу татар әкиятеннән, татар милли кодларга нигезләнгән менә бу тарихтан Марвел тарихы ясыйсым килә дип килгән иде. Һәм миңа калса ул шулкадәр балаларга үзенчәлекле булды. Алар бөтен геройларның яңадан моңа кадәр булган тарихларын язып чыктылар. Кичкенә вакытта ничек булган, ничек үскән ул геройлар, ни өчен алар менә шундый булып җитешкәннәр, без инде әкияттә күргән рәвештә. Һәм миңа калса, менә бу театрны балалар белән якынайту, аларны эчке процессына кертеп җибәрү һәм киләчәктә насыйп булса, менә безнең әле нияттә булган театраль студия нигезендә инде үзебезгә әзер яшь драматурглар тәрбияләүгә дә нигез булса, без бик шат булыр идек. Һәм икенче менә Ренат Хәсәнович әйтеп киткән премьера турында, менә Алтын чәч юнәлешендә эшләгән вакытта да әкият нигезенә алынып, әкиятне нигез итеп алып, безнең милли каһарманнарны нигез итеп алып, аларны шулай заманча һәм гомумән дөнья күләм контекст аша күзаллау рәвешендә бара Алтын чәч материалы буенча эш һәм шулай ул кызыклы гына бер эксперимент булыр дип өметләнеп калабыз. Әйе, бик кызыклы башлангычлар. Аннан соң бит әле әйтеп китәргә кирәк, театрның эше менә бу премьералар әзерләү белән генә тукталып калмый. Монда бит әле сез төрле фестивальләрдә дә катнашасыз. Әйе, яратабыз без фестивальләрне. Менә фестивальләр турында нәкъ менә хәзер әзерләнәбез, аягыбызны киенеп, инде чемоданнарыбызны Әзерләдегез димәгәйем. Торабыз. Без 14 көнне Грозный шәһәрендә Федерация фестивалендә катнашабыз. Ул Илсур Казакбаев куйган Озын-озак балачак спектакле булачак. Аннан соң 19 сентябрьдә безнең булачак Кәрим Тинчурин театры фестивале, ул халыкара заман драматургиясе фестивале дип атала безнең ялгышмасам, һәм менә шунда безнең Мансур Гыйләҗев әсәре буенча Ренат Аюпов сәхнәләштергән Микулай спектаклен тәкъдим итәбез. Инде 1 октябрьдә без чемоданнарыбызны яңадан төяп халыкара балалар фестиваленә чыгып китәбез. Ул Екатерина Гороховская куйган Мио, минем Мио спектакле булачак. Һәм инде традицион рәвештә һәр елдагыча безнең ноябрь азагы һәм декабрь башы ул һөнәр фестивале булачак. Ул безнең театрда һәм Казан театрлары нигезендә булачак фестивальнең тагын бер дәвамы. Әйе, уйлап карасам, менә ел башлана гына, әйеме, тагын фестивальләр, әйеме, яңадан кабатланып, менә инде яңа әзерлек таләп итә торган зур күләмле фестивальләр бу. Әлбәттә, инде сезгә зурдан-зур уңышлар теләп калабыз. Аннан соң менә бу театрның эчке тормышына килгәндә үзгәрешләр булдымы? Менә без 34нче яңа театраль сезонда кемнәрне күрербез икән? Әллә үзгәрешләр Безнең Аллаһка шөкер хәзерге вакытта труппа комплектлашып бетте. Яшьләр дә үз урынында, олылар да үз урынында, олы буында, алар бер-берсен тулыландырып торалар. Шулай да Казан театр көллиятеннән бер яшь егетне, шәкертне кабул иттек. Илсаф Нәҗипов. Калган әйткәнемчә труппа үз урынында. Алар хәзерге вакытта сәхнә теле өстендә эшлиләр, үзләренең тән, бию хәрәкәте өстендә эшлиләр. Шулай ук һәр вакыт без укыйбыз төрле пьесалар, эзләнәбез. Шундый көтелмәгән процесс. Нинди процесс? Чөнки без яңадан үзебезнең халкыбызга кирәклегебезне нык аңладык һәм без кирәк икән, димәк, без тагын да кызыклырак булыр дип, бөтен яктан үзебезне камилләштерергә тырышабыз. Әйе. Бик дөрес әйтәсез. Без дә инде сезгә үз чиратыбызда зурдан-зур уңышлар теләп калабыз. Әлбәттә, инде 34нче театраль сезон сезгә бары тик яңа уңышлар, бик күп тамашачылар алып килсен. Амин, рәхмәт. Амин.